Россияда яңа буындагы Mazda 3 нигезендә ясалган компактлы Mazda CX-30 кроссоверы сертификацияләнгән. Росстандарт базасында барлыкка килгән транспорт чарасы тибенә караганда, безнең CX-30 калган Mazda автомобильләре буенча таныш булган 150 ат көчле 2 литрлы Skyactiv G двигателе белән генә булачак. Бу моторда турыдан-туры ягылык сиптерү системасы һәм 13-кә 1 кысу дәрәҗәсе. Ул 95-нче бензинда эшли ала. База версия механик коробка һәм алгы приводлы булачак, өстәмә 6 баскычлы автоматында сайларга була. Безгә тулы приводлы модификацияләрдә китереләчәк, ләкин бары тик автомат коробкасы белән генә. Сертификатта 16 һәм 18 дюйм диаметрлы 2 зурлыктагы тәгәрмәчләр, өстәмә җиһазлардан күн салон, әйләнмә күзәтү камералары, 5-нче ишекнең электроприводы һәм түбәдәге люк күрсәтелгән. Россиядә җыю турында сүз юк. ОТТС мәгълүматларына караганда, паркетникларны турыдан-туры Япониядән китерәчәкләр. Ә бу Mazda CX-30 автомобиле CX-5 кроссоверыннан әз генә өчсезрак булачак дигән сүз. Алдынгы мәгълүматлар буенча, машиналар дилерларда кыш ахырына кадәр барлыкка киләчәк. Яңа Gelenwagenның дизель модификациясе гаиләгә узган елның азагында кушылды һәм бездә аны язга сата башлыйлар дип ниятләнде. Тик базарга чыгу озакка сузылды. Хәзер генә дилер заказ кабул итә башлады һәм бәяне игълан итте. Тере машиналар кыш ахырында көтелә. Mercedes-Benz G350D GLE кроссоверындагы кебек шул ук OM 656 двигателенә ия булачак. Европада ул двигательнең куәте 286 ат көче, бездә салоннардан китәр өчен ул 249 ат көчендә чикләнгән. Дизель версияның трансмиссиясе ул нәкъ бензиндагы кебек G-Tronic исемле 9 баскычлы автомат, даими тулы привод һәм 3 блокировка. Дизель Gelenwagen 100-4 секунд эчендә җыя, ә максималь тизлеге сәгатенә 199 км. Базада күн салон, 3 зоналы климат-контроль, алгы утыргычларның электр көйләүләре, медиа-система тора. Тик дизель 2 миллионга диярлек арзанрак. Аның хакы ким дигәндә 7 миллион 570 мең сум. Авторевью сүзләренчә, узган бу моделнең G350D версиясе сату буенча рейтингта 2нче урынны алган. Ә беренче урында Mercedes AMG G63 булган. Сүз уңаенда Европада Mercedes-Benz G400D модификациясе дә бар. Ул 2.9 күләмле, 330 ат көчле, 700 метрга ньютонлы турбо дизельгә ия. Тик Россиядә андый машиналар Stronger Than Time Edition сериясе кысаларында гына барлыкка киләчәк. Үзенчәлекләрдән кузов һәм салондагы декор, бай тышлау материаллары һәм мул комплектация. Ә бәясе 12 миллион сум. Yeti моделенә алмашка килгән Skoda Karoq кроссоверы 2017 елның язында ук Европада дебют ясаган. Тик безгә Чехиядә җитештерелгән машиналарны китерергә җөрьәт итмәде, ә Россия җыелмасын әзерләү озакка сузылды. Ниһаять, Karoq безнең базарга чыгарга әзер. Паркетникларны газ заводында чыгарачаклар, анда Skoda Octavia һәм Kodiaq автомобильләрен җыялар. Гомумән алганда Россиягә ясалган 4382 мм озынлыктагы Karoq Европа моделен кабатлый, әмма безнең өчен ул үз көч агрегаттарын әзерләгән. База ул атмосфера 1.6 күләмле 110 ат көчле 155 метрга ньютонлы мотор. Аңа 5 баскычлы механика яки 6 баскычлы автомат куелачак. Механик Karoq паркетник 111.3 секунд эчендә җыя, ә максималь тизлеге сәгатенә 183 км. Альтернатива ул 1.4 күләмле 150 ат көчле 200 метрга ньютонлы турбомотор. Андый модификациядәге алгы приводлы Karoq традицион 8 баскычлы автомат белән җиһазландырылган, ә тулы приводлы автомобиль 6 баскычлы робот DSG белән җиһазлана. 1 миллион 515 мең сумлык башлангыч бәядәге Ambition комплектациясендәге кроссовер 2 зоналы климат-контроль, 6.5 дюймлы медиа-система, җылыткычлы алгы утыргычлар, светодиодлы фонарьлар, ут һәм яңгыр датчиклары, арткы парктроник тизлекне чикләү функциясе белән круиз-контрольгә ия. Барлык калган модификацияләр шулай ук башлангыч актив версиясе соңрак киләчәкләр. Аларның бәяләре әлегә игълан ителмәгән. Tesla компанияның генераль директоры Илон Маск электр пикап Cybertruck белән таныштырды. Tesla үзенең сайтында 21 ноябрь кичендә Лос-Анджелеста узган презентация трансляциясын алып барды. Cybertruck 3 вариантта тәкъдим ителә. Алар бер зарядкада 400, 480 яки 800 чакрым уза ала дип сөйләде Маск. Версиягә карап, шулай ук бердән алып 3-кә кадәр двигательләр сонында аерылып тора. Автомобильнең футуристик дизайны өлешчә Джеймс Бонд турындагы «Шпион, который меня любил» фильмы йогынтысында булдырды дип билгеләп үтте Twitterда Илон. Әлегәрәк Tesla башлыгы шулай ук «Бегущий по лезвию» фильмының пикап кыяфәтенә йогынтысы турында да әйткән иде. Автомобиль пассажирларны максималь яклавын тәэмин итә. Шуңа күрә аның корпусы үтә каты суык килеш тәгәрәтелгән күгәрми торган хрущтан ясалган. Ә пыялалар компаниясының үз технологиясе белән броньланган.
куелган. Автомобиль металлы 9 мм пистолеттан атуга түзә дигән презентацияда. Әмма Маск ярдәмчедән машинага металл шаргытуын сорагач, ул пыяла чаткырланган. Пикапның башлангыч версиясе $39,900 башлана. Аның йөк күтәрүчәнлеге 1600 кг якын тәшкил итә. Барлык версияләрдә автопилот һәм автоматик парковка функциясе белән җиһазландырылган. Маск Cybertruck пикабының феноменаль егәрлеген аерым билгеләп үтте. Ул икенче якка барырга омтылучы куәтле Ford F-150 пикабын үзе артыннан җиңел тарта торган видео күрсәтте. Пикапка өстәп, Маск электрик квадроциклын күрсәтте. Ул автомобиль эченә сыя һәм шунда ук автомобильнең кузовыннан зарядка алырга мөмкин. Tesla Cybertruck пикабына 3 көн эчендә 200 меңнән артык кеше заказ бирде. Бу хакта Twitterда Илон Маск хәбәр итә. Айрым алганда 23 ноябрьдә кичке сәгать 10-да Маск 187 мең заказ турында язган. Cybertruck автомобильнең сериялы җитештерү 2021 елда башлана. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, өстәмә $7,000 автопилот функциясын өстәргә була. Сәлам достар. Бүген бездә тест-драйвта Корея автомобиле. Kia компаниясе бизнес-сегментта өр-яңа K900 дип исемләнгән менә дигән шәпскә бер автомобиль чыгарган. Менә шуның турында барысын да сөйләп китербез бүгенге тапшыруыбызда. Бу автомобиль тапшыруы һәм аның алып баручысы мен Айрат Ильясов. Әйдәгез, киттек. Белгәнебезчә, Корея автомобильләре бер урында, бер кайчанда тормый. Kia компаниясе, шулай Hyundai компаниясе һаман сайын үзләренең моделләрен яңартып торырга тырышалар. Kia'дан без күптән түгел генә дип әйтәм, күптән түгел, тарих өчен әлбәттә күптән түгел, бер 5 ел, 4 ел элек Kia'дан Kvoris автомобилен күргән. Kvoris автомобиле шулай ук үзен бизнес-класс автомобиле булып позицияле иде дип әйтәбез, диме? Менә икенче тапкыр Kia компаниясе инде аз гына бүтәнрәк стильдә, күбрәк классик стильдә аңлашыла торган кузовлы автомобиль, бизнес-класс автомобильне чыгарырга тырышты түгел, чыгарды дуслар. Ул вообще катыргыч автомобиль һәм инде үзләренең конкурентлар арасында бәлки кайбер комплектация, кайбер җиһазландыру өлешләре белән бәлки әйбәтрәктер дә. Чөнки алга таба үзегез барысын да күрерсез. Без аның барлык әйберләре турында сөйләп китербез. Дизайн турында нәрсә әйтергә була? Бу дөрестән дә башка бизнес-класс автомобильләренә ошамаган кузов, ошамаган автомобиль. Монда ничектер барысы да бүтән. Башыннан алып, фарысынан алып, артына кадәр дип әйтәбез инде. Ни кадәр матур гына яңгырамаса да инде. Ләкин автомобильнең артына, шул фарларына әгәр дә игътибар итсәк, бер автомобильгә дә ошаш булмаган формаларда ясалган дип әйтәбез. Әйдәгез, алдагы өлешеннән башлап китик. Мин сезгә тиз генә сөйләп китермен. Двигатель һәм фарлар турында. Бүгенге көндә инде нинди генә фарлар чыкмыйлар. Дөресен әйтәм, мәсәлән, менә Mercedes автомобиленең фарлары, адаптив фарлары миңа бүгенге көндә иң ошаган фарлар. Чөнки менә буквально кичә генә без трассадан кайтканда, шундый бик яхшы автоматик режим бар, автоматик функция. Анда мәсәлән син дальний белән барганда, еракка яктыртатан ут белән барганда, синең алда берәр машина килеп чыга икән, синең алда бара торган. Ул машинаны менә шулай ни күзгесенә, ни тәрәзәсенә бер нәрсә яктыртмыйча, караңгылыкта булай калдыра, калган җирләр барысы да яктырта, син тулаем юлны бик яхшы күрәсең. Башка маркаларда да бу әлбәттә бар, ләкин бизнес-класс булып чыккан булса да, безнең кызганыч, ләкин K900 автомобилендә мондый функция юк. Монда гади диодлы фарлар тора, монда ике төрле диодлы фарлар булырга мөмкин. Берсе гади диод, менә алга таба яктыртып тора. Икенчесе инде максимальный комплектацияларда ул да булса әзрәк фарлар подруливают дип әйтәбез. Кайсы якка рульне бурасыз, шул якка фарлар сезгә булыша, шул якларын ачып җибәрәләр. Ике төрле двигатель була. Берсе аның
3 күләмле, 249 ат көчле атмосфера, гади двигатель. Ләкин мин сезгә бер серне ачасым килә. Бу двигательнең потенциалы 300 ат көче тирәсе. Рәсәй өчен чыккан автомобильләр налог коллекмасы өчен, әлбәттә, монда чиплар ярдәмендә, компьютер ярдәмендә 249 ат көченә киләнәләр. Налог әзрәк, кешеләр тулаем карыйлар. Но бу двигатель 300 ат көчле. Әгәр дә берәр белгеч бар икән, аны рәхәтләнеп ашырга була. Күрсәтәм. Икенче двигатель бар. 5 литр күләмле, 413 ат көчле атмосфералы, шулай ук бензин двигатель. Самолет. Доводчиклар тора безнең комплектацияда, гомумән 4 комплектация бар. Безнең Kia K900 автомобиленең 4 комплектациясе. Менә бу иң гади түгел инде. Иң гадиләрнең берсе дип әйтәм. Инде доводчиклар белән җиһазланган. Һәрбер 4 ишектә дә. Без ключевой доступ, ачкычсыз кирү функциясе турында мин әйтеп тә тормыйм. 18-нче радиуслы тәгәрмәчләр кыш көненә куела, җәй көненә инде 19-нче радиуслында куеп була. Әйдәгез багажникны карыйбыз. Әлбәттә, бизнес-класс автомобиле булгач, безнең инде электропривод турында айрым нәрсәдер сөйләргә монда мәгънә юк. Электропривод Mercedes һәм кайбер бүтән автомобильләрдә кебек менә шушында сразу автомобильне бикләп була торган төймәчекләр куелган. Шәп. Так, карыйк әле безнең запаска белән нәрсә икән. Сумочканы алып куябыз. Менә игътибар итсәгез, коврик астында шушындай агачтан ясалган менә дигән тип-тигез идән. Һәм менә бу әйбер, беләсез менә шәй өчен кирәк. Бу тақтаны тотып тормас өчен. Менә шулай электрдән куйдың, һәм инде нинди кирәкле яраклар бар, шуларны алыр өчен ясалган. Так. Так, тәгәрмәч бар икән, докатка. Ничек кенә булмасын, әйбәт. Докатка куйгач уже әйбәт. Башка мондай докатка түгел әле, велосипед тәгәрмәче кебек ясамаганнар. Нормальный, зур докатка ясаганнар. Аккумулятор безнең монда артта. Күреп торабыз. Бу инде немецларның шрифты. Все, менә дигән иркен нормаль багажник. Дуслар, гомумән бизнес-класста булган автомобильләрнең руль артына утырганнан соң шундый сорау туа, кемнәр өчен ясалган бу машина? Мәсәлән, менә шул Kia-ны алыйк, шул S-класс түгел, F-класста булган S500, я булмаса шул BMW-ның 7-нче моделе, 730-нче, 740 һәм башка төрле комплектация, төрле двигательле автомобильләр, шул Audi A8 автомобильләре. Нинди кешеләр өчен ясала бу автомобильләр дигән сорау туа, һәм biz менә хәзер коллегалар белән әзрәк әңгәмә корып бардык, сөйләшеп бардык та, Kia автомобиле, менә шушы K900, K900 моделен алсак, бәлки кайбер бүгенге көндә бөтен кеше белгән шул ук Mercedes, Audi һәм BMW машиналарына караганда кызыграктыр да. Бәлки ул монда бөтен җиһазландыру ягыннан күбрәктер дә әйберләр бар, ләкин менә кайбер кешеләрне шушы Kia дигән әйбер генә куркыта, чөнки аның тарихы юк. Тарихы булмагач, кешеләр ничаптыр куркалар дип әйтиммесең, оялалар дип әйтиммесең инде. Гомумән Kia Hyundai маркасы түбән сегментлы автомобильләрдә үзенең урынын алды. Монда инде бер сүзсез моны без төгәл әйтә алабыз. Шул Kia Rio, мәсәлән, Hyundai Solaris автомобильләре бүгенге көндә бик популяр. Үзегез күреп торасыз, монда һәрбер таксистмы булсынмы, белмим, анда гади гаиләдәге кеше булсынмы, гомумән кемнең 1 миллион тирәсе акча бар, ничаптыр шул ук Kia Rio, Kia Cerato, Hyundai Solaris, Hyundai Elantra сыман автомобильләрне аларга тырышалар һәм рәхәтләнеп йөриләр дә. 4-5 ел буе вообще бернинди проблемасыз диярлек бу автомобильләр хезмәт итә. Ләкин сүз инде 3 миллионнан 4 миллион һәм 5 миллион тирәсендә барган автомобильләр турында сөйләсәк, әлбәттә
әгәр дә синең кесәңдә 5 миллион акча бар икән, син беренче булып Kia салонына бармаячаксың. Менә шулай дип уйлыйм мин. Мәсәлән, шәхсән үземнән чыгып әйтә алам, менә ничек инде синең 5 миллион акчаң булып, син белмим, менә районнар квартиралар сатып алу буенча да уйлап карасак инде, монда чагыштыру ясасак, син бит беренди начар районда теге яхшы квартир булса да, нинди генә квартир булса да, начар районда алырга тырышмыйсың. Чөнки без гел яхшылыкка омтылабыз дип әйтимсең инде. Монда да шундый ук хәл. Әгәр дә сездә, менә ни өчен шулай 5 миллион дим, 4 комплектациядә безнең Kia K900 автомобиле чыга. Монда люкс, престиж, премиум һәм премиум плюс, ялгышмасам, ике төрле двигатель белән 249 ат көче һәм 413 ат көчле. Максималь комплектациядә бу автомобиль 413 ат көчле двигатель белән чыга. Шул ук 8 катлы автомат коробка. Ул 5 миллион тора. Менә күз алдыма китерегез, 5 миллион тулы привод, барлык әйбердә бар, бөтенесе бар. Ләкин бу сегмент, бу бизнес сегмент та булган автомобильләр, алар брендлы шул ук Audi булсын, яңадан кабатлап әйтәм, шул ук Audi булсын, анда белмим, шул ук Mercedes, BMW бизнес сегментта аларны топ комплектациядә 5 миллионга гына алып булмый. Мәсәлән, шул ук BMW я булмаса Mercedesның топ комплектациясын карасак, анда мин сезгә әйтим, ким дигәндә 8-9 миллион, иң топлар анда 12 һәм 15 миллионга якын. Шуны әйтәсе килә, мондагы булган функциялар мине гомумән шаккатырды. Монда без Volvo автомобилендә йөргән күптән түгел, менә анда кызыклы функциялар мине бик каты шаккатырды дип әйтәм. Һәм менә шушы Kia-да. Дуслар, менә игътибар итегез, поворотникны кабызганнан соң безнең көзгедә булган камера кабынып китә һәм әгәр дә безнең ниндидер сәбәпләр аркасында әз генә менә көзгө пычрак ди, камера чиста ди. Без барысында мондан гына карый алабыз. Зур тизлектә барганда бәлки бу әйбәттер дә инде, ләкин икенче яктан карасак, ул әзрәк игътибарны бүтән якка, кире якка җәлеп итә дип әйтсәк тә дөрес булыр, минемчә. Шуңа игътибар, бик каты игътибар бирдем. Мондагы торган система бердә, теге урышлатып әйтсәк, тупить итми. Бастың, шунда ук эшли. Все. Сразу нәрсә эшләргә кирәген үзе шунда ук аңлап ала. Менә күреп торасыз. Вообще бер нәрсәгә тимибез. Булай эшләргә ярамый, бер качан да булай эшләмәгез. Әгәр дә мәгәр ялгыш кына безнең машинабыз кырыйга китә башлый икән, юк, менә кырыйга да китертми. Ул ике яктан полосаны күрә, һәм менә шушы ике полоса уртасында төп-төгәл безнең машинаны тота. Менә үзе тота. Әз генә борылыш булса, автоматик рәвештә рульны үзе борачак. Ул безгә ни кычкыра ул? Рулеңне тот дип. Тотам. Киләчәк инде ерак түгел. Әз генә калды. Иң мөһиме, разметка чиста булырга тиеш. Әгәр дә разметка чиста икән, безнең автомобилебез күрә икән аны, бер кая китмәячәк. Менә пычрак, вот күрми торган зонага эләктек. Пычрак ул аны шунда ук шушы функцияны сүндереп атты. Бу нәрсә дигән сүз, нинди генә яңа функция булмасын, нинди генә белмим, анда автоматик функциялар булмасын, ләкин барыбер гел автомобильне контрольдә үзегезгә тотарга кирәк. Автомобильнең режимнарын үзгәрткәндә безнең панельдә булган рәсемнәрбез шулай ук үзгәрә. Гомумән панельнең рәсеме үзгәрә. Менә игътибар итегез, без хәзерге мизгелдә спорт режимда барабыз. Булай эко режимга күчте. Менә күреп торасыз, әйме? Шушындый панель. Так, бу кастом режим. Кастом режимның нәрсә икәнен без узган тапшыруда сөйләп киткән идек. Kia Sorento Prime'да йөргәндә бу режимда автомобиль сезнең йөришегезгә карап үзе режимны сайлый. Менә шушындый мотор фиолетовый төсләрдә күрсәтә ул безгә панельне. Так. Монсы безнең гади комфорт режим. Там бер режимны функцияны тикшерәбез. Әгәр дә без артка чиккәндә берәр кеше я булмаса, берәр предмет кинәт кенә килеп чыга икән, безнең автомобилебез үзе туктамый, а Volvo'да туктый иде. Монда зур минус. Шуны эшләп бетереп була иде. Ләкин эшләмәгәннәр. Ярар. Мин күчәм артка.
Анда бик каты комфортны дип сөйлиләр. Менә хәзер карарбыз, ни кадәр комфорт икән. Автомобильнең арткы өлеше мине тагын да күбрәк шаккатырды. Дөресен әйткәндә, карагыз сез, монда беренчедән шушы ук материалларның сыйфаты буенча беренче теге сүзсез калу момент. Һәм инде икенчедән никадәр монда җайлы, никадәр рәхәт икәнен. Өченчедән, менә шушы подлокотник вообще шаккатыргыч. Шушы подлокотник ярдәмендә без гомумән барлык булган функциялар белән рәхәтләнеп идарә итә алабыз. Так, монсы нәрсә? Ого! Бу айбер лыжалар салыр өчен. Менә моннан багажникка чыгып китергә була. Монда безнең зарядкалар өчен берсе USB, берсе простой прикуриватель. Монда проводсыз зарядка алу өчен шушылай ясалган. Так, әйдәгез тикшереп карыйк. Эшлими икән бу гомумән, юкмы икән? Эшли. Телефоныбызны зарядкага куйдык. Һәм бүтән булган функциялар белән без менә монда үзебезгә температураны кили алабыз. Я булмаса менә шушы артта булган шторканы ябып куя алабыз. Тагын нәрсәләр бар монда, хөрмәтле дуслар? Музыка. Музыка куягыз миңа. Арттагы урындыкларны җылытып та була, шул ук вакытта суытып та була. Алдагы утыргыч белән, юк, менә монысы минем утыргыч белән идарә итү системасы икән. Дөрестән дә монда үзеңне бик комфорт хис итәсең, бик рәхәт. Шумоизоляция. Иң мөһим булган әйберләрнең берсе, монда безнең шипылы гади тәгәрмәчләребез тора, шипылы булуына карамастан, бик әйбәт тавыш изоляциясе, бик яхшы. Әллә нинди тавышлар, бер нәрсә шундый кирәкмәгән тавышлар, бер нәрсә керми. Артта безнең ике экран бар. Шушы экран белән экранда без ул кызганычка каршы сенсор түгел. Сенсорный шушы машиналарда инде күп берничә айлар йөргән кешеләр әйтүе буенча, бу ике экранда бер үк әйбер күрсәтү гомумән вообще дөрес нәрсә түгел. Һәрбер кеше аерым бер инде кино я булмаса берәр нәрсә карарга тиештер бит инде ул. Бер караганда бер уйлап карасак, ләкин юк, монда алай итмәгәннәр. Икесе дә бер үк әйбер күрсәтә. Сезгә исегезгә төшереп китәсебез килә. Безнең берничә класслы автомобилебез бар. А класс, Б, С, Е һәм дә F класс. F класс турында бер кеше ишетми, бер кайчан да аңламый F класс дисәң. F класска безнең нәкъ менә шул бизнес класста булган автомобильләребез керә. Ул да булса, шул ук Mercedesның S500 моделе, S моделе, Audiның A8 моделе һәм дә BMW-ның 730, 40, 50 там шундый модельләр керә. Алар F класста. Ләкин аны бөтен кеше бүгенге көндә S класс дип йөртә, чөнки Mercedesның иң текә классы ул S класс дип ата. Алар үзләре уйлап чыгарган әйбер ул. Шуңа күрә генә аны S класс дип йөртәләр. Шуннан чыгып әйтәсе килә. Мәсәлән, әгәр дә без Mercedes автомобилен карыйбыз икән, E класста булган, безнең менә әгәр дә арттагы урындыкларга игътибар итсәк, анда шушы панельне үзегез күрәрсез, ул панель E класс Mercedesында бер кайчан да булмаячак. Ләкин нәкъ шушы якынча шушындый комплектацияда Mercedes моннан бер дәрәҗәгә кимрәк комплектация дип әйтәм инде. Ул 4 миллион да бер 200 тирәсе торачак, анда 4 миллионнан артып китәчәк. BMW-лар белмим анда, якынча шул ук тирә. Ләкин анда мондый әйберләр булмаячак. Гомумән иң кыйбатлы S класстагы автомобильдән бу машина нәрсәсе белән аерыла дип сорасак, практически бер нәрсәсе белән аерылмый. Монда бары тик габаритлар белән аерыла, һәм менә монда шильдик юк. Бары тик менә монда безнең Kia дип язылган, тегендә зур шундый значоклы Mercedes дип язылачак. Всё. Әле бәлки кайбер җирләрендә бу машина әйбәтрәк торды. Менә шуны әйтәсе килә. Һәм мондан сорау туа. Ни өчен нәрсәгә гомумән акчаны күбрәк түләп, анда белмим, бер инде понтовый кыйбатлы автомобильләр аларга кирәк. Нәрсә кирәк ул? Менә җир рәхәтләнеп, тагын нәрсә тыгып була дип сорасак, монда массаж юк. Бер комплектациядә дә массаж юк. Вот шул. Сиденьедә массаж ясаучы апалар киткән. Ишетелә дип уйлыйм. Вообще.
Достар, шуның белән шул Kia K900 автомобиле турында барлык сөйлесе әйберләрне сөйләдек. Үземнең яктан шуны әйтәсе килә. Дөресен әйткәндә, миңа бик ошады. Мин төрле бизнес-класс автомобильләрдә йөргән бар. Алар әлбәттә, аларның бәяләре 5 миллионнан артып киткән иде. Әлбәттә, 7 миллионга инде начар машина булмас. Ләкин менә 3 миллион ярым, 4 миллион тирәсенә мондый класстагы автомобильләрне минемчә бүгенге көндә бик күп табып булмас. Бик күп юкталар. Шуңа күрә мин үземнән чыгып әйтәм, миңа бик ошады. Гомумән, әгәр дә Kia бренды сезгә ошый икән, әгәр дә сезнең шушы K900 автомобилендә йөреп караган юк икән, барып йөреп карагыз. Һәм инде үзегезнең фикерегезне ничек тә булса безгә җиткерергә тырышырсыз. Instagram аккаунтына шулай ук үзегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Татар Тест Драйв дип атала. Язылыгыз шунда һәм үзегезнең комментарийларыгызны калдырырсыз. Бергәләшеп бер уртак фикергә килербез. Шуның белән шул бу автомобиль тапшыруы һәм аның албырчысы мин Айрат Ильясов. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Яңа еллар белән.